үзгәртеп әйтәләрме? Сез моңа ничек карыйсыз? Бик зур рәхмәт. Менә балача булганда исемгә үзем дә үкенә идем. Нәрсә мин әби бабайлар шулай кушты дип. Но чөнки үсә башлагач, аңлагач, нинди исем каян килгән дигән, үзем дә гурланып киттем. Чөнки ул безнең араб халкы янында, мөселманнар арасында бик сирәк исем, бик кадерле исем булган. Шуның белән безнең мин туганда, минем бабайга 90 яшь булган. Ул шулай дәшергә кушкан мине, чөнки ул укып алган, бик динле кеше булган. Шуның белән әйткәч, шулай дип кушкач, мин инде мин әйтәм, бабайлар юкка дәшмәннәр дип уйладым. Но бер 4 ел элек монда Кувейттан кеше килгән иде. Приемныйда укый минем исемне. 3 мәртәбә кыздан сорады приемныйда. Бу шушы исеме, шушы кешеме ди. Әйе дигәч, ничектер алар бит бай кешеләр свободный, күлмәкләре ачык, булар тиз генә барсын да каптырды да, кирип, исәнләшеп утырды да миңа әйтә. Сезнең исем шулаймы? Мин әйтәм шулай. Безнең Кувейтта иң шейхларны гына дәшәләр, иң бай кешеләрнең, иң значимый, зур кешеләрнең исеме генә ди, сирәк ди. Шуның өчен мин тагын да күтәрелеп киттем. Мин әйтәм, бик әйбәт булган ди. Бабагыз бик яхшы, бик акыллы кеше булган алайса. Кичле, белемле кеше. Но пока вы думаете вопросы, я думаю, я привык сам без вопросов говорить.